Аллаһ субхана тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Вәдгуһу мухлисина ләһүд-дин." Һәм динне Аллаһ ризалыгы өчен генә ихлас тотып, аңа гына гыйбадәт кылыгыз. Дин Аллаһ ризалыгы өчен генә булырга тиеш. Әгәр дә бөтен кеше дә шушы хакыйкатьне күңел белән кабул итеп, үзенең тормышына кертсә, диндә бер проблема да булмас иде. Диндә булган каршылыклар, фитнәләр барысы да шушы хакыйкатьтән читкә тайпылганга, дингә дөнья мәнфәгатьләренең кушылганлыгына күрә була. Күпчелек кеше динне дөньяның бер өлеше итеп кабул итә. Мәсәлән, мәчеткә әле дога кылдырырга киләләр, Аллаһ риза булсын, кемдер беренче тапкыр килә, кемдер инде елга бер килә дә, ул аның өчен дине булып тора. Һәм инде шушы дога кылдырырга килгәннәрдән генә, хәтта араларда да мине җәннәткә керсәм иде дигән дога кылыгыз дигән әле доганы ишеткән юк әле. Һәм инде әлбәттә дөнья эшләре сорап, кемгәдер нидер кирәк, бөтенесен шуның ише сораулар белән Аллаһ риза булсын, аларга Аллаһ Тәгалә догаларын кабул кылсын, һәммәләребезнең дә ислам динендә булуларыбызны насыйп кылсын. Һәм инде шулай ук пенсиягә чыккач та, монда мин мәчеткә килгән вакытта безнең бик күп иде бабайлар, хәтта мәҗлес турында да сөйләшенәдер инде, мәҗлесләр бүлешә дә кемгәдер нидер җитмидер. Бүгенге көндә мәҗлес бирергә дә кеше юк. Күпчелек кеше пенсиягә чыкса да эшли, нигә мәчеткә йөрмисең дигәчтен, анда ди мөмкинлек юк ди. Инде пенсиягә чыккач, инде керер чыганак бар бит инде. Мәчеткә йөри торган дини эш табырга була торгандыр. Һәм дөнья малына ирешүне Аллаһ ризалыгына ирешү белән бутарга кирәкми. Аллаһ Тәгалә һәр кемгә теләгәнен бирә. Һәм бу хакта Коръәни Кәримдә әйтә: "Ва ман юрида саваб дөнья нуътихи минха, ва ман юрида саваб ахирати нуътихи минха, ва санаҗзи шакирин." Берәү дөнья савабын теләсә, ул кешегә дөньядан өлешебезне бирербез. Берәү ахирәт савабын теләсә, ул кешегә ахирәт савабыннан бирербез. Аллаһының нигъмәтләренә шөкер итүчеләргә әлбәттә өлеш бирербез дип Аллаһ субхана тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә. Мәҗлескә генә йөргән кеше йөргәндә дә төрле ният белән йөрергә мөмкин, төрле максат белән. Һәм инде берәүләр Аллаһ ризалыгы өчен дип ихлас күңелдән баралар. Баргач кешене дингә өндиләр һәм шушы мәҗлесне сәбәп итеп инде динебезне тараталар. Һәм менә монда утырганнарыбыз инде барыбыз да дип әйтсәм дә әллә ни күп ялгышмамдыр, шушы мәҗлесләрдән вәгазьләр ишетеп килгән кешеләр. Әмма инде менә яшьләрдән күп кенә ишетергә кирәк туры килә бу бидгать дип. Кем ничек кабул итә, ихлас күңелдән кабул иткән кешегә бу да инде динебезнең бер өлеше булып тора. Дингә чакыруга Аллаһ Тәгалә безгә бер сәбәп бирә. Һәм инде шул ук вакытта йолалар башкарабыз. Бүгенге көндә инде Советлар Союзында кебек түгел, исем кушулар ниләр инде. Ачыктан ачык кушабыз, хәтта инде без мусульманча гына исемнәр дә кушабыз. Башкаларны мәчетләрдән кушмыйбыз. Никахлар укыганда да мусульманнарга гына укыйбыз. Һәм инде шушылардан да кемдер инде әйткәнемчә ихлас күңелдән дин таратам дип йөри. Шушыны Аллаһ Тәгаләнең кушкан боерыкларын үтим дип. Ә кемдер инде бер-ике хәтта хәреф тә белмичә кирилл белән ятлап та бүгенге көндә дә бар. Шушы йолаларны башкарып йөриләр. Һәм инде әлбәттә инде садака өчен, башка дөнья маллары өчен дип әйтик инде. Һәм әлбәттә инде аның иң ние шушы мәчет исеменнән йөрүе дингә тап төшерү булып тора. Шуңа күрә дә кешеләрнең нияте төрле булганга күрә дә кыямәт көнендә дә алар үзләренең ниятләренә карап кубарылырлар. Әбу Һурайра радыяллаһу анһудан риваять кылына, Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән: "Иннәмә юбгасун насу галя ниятихим." Чынлыкта кешеләр үзләренең ниятләренә карап кубарылырлар дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Кешенең нияте төрлечә булу сәбәпле, аның гамәлләре дә төрлечә булырга мөмкин. Ибн Габбас радыяллаһу анһумадан риваять кылына, Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм Аллаһ Тәгаләдән ирештерелгәннәрдән берсен әйтте: Чынлыкта Аллаһ Тәгалә яхшы һәм начар гамәлләрне билгеләде һәм аннары аларны аңлатты. Кем яхшы гамәлләр эшләргә ният кылса һәм аны эшләмәсә, аңа Аллаһ Тәгалә яхшы гамәлне камил үтәгән итеп языр. Хәтта ният кылып яхшы гамәлне эшләми калган очракта да аңарга савап языла. Һәм инде яхшы гамәл эшләгән кебек, камил үтәлгән кебек язылыр. Ә инде кем ният кылса һәм үтәсә, аңа Аллаһ Тәгалә уннан 700гә кадәр һәм аннан да арттырып яхшы гамәл яза. Кем гөнаһ эшләргә ният кылып аны үтәмәсә, Аллаһ Тәгалә аңа яхшы гамәлне камил үтәгән итеп язар. Ә кем ният кылса һәм үтәсә, Аллаһ Тәгалә аңа бер гөнаһ язар. Әбу Кәбәш радиаллаһу анһудан риваять кылына, ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән ишеткән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән: "Мин сезгә өч нәрсә турында ант итәм һәм кайбер нәрсә турында сөйлим. Аларны исегездә тотыгыз. Садакадан колның байлыгы кимемәс. Кем золым кылынып та сабыр итсә, аңа Аллаһ Тәгалә ихтирамын гына арттырачак. Һәм кем кешеләрдән сорау ишеген ачса, Аллаһ Тәгалә аңа хәерчелек ишеген ачар. Һәм мин сезгә бер нәрсә турында сөйлим, аны исегездә тотыгыз", һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм сөйләде. Дөньяда дүрт төрле кеше була. Беренчесе, Аллаһ Тәгалә аңа байлык һәм белем биргән. Ул үзенең байлыгы хакында Аллаһ Тәгаләдән курка һәм байлыгын туганлык җепләрен тотуга ул тота. Ул байлыкның бер өлешен Аллаһ каршында булган бурычы икән белә. Бу кеше иң югары дәрәҗәләргә ирешә, ягъни үзенең гыйлеменә таянып булган байлыгын тиешле урыннарга тарата. Икенчесе, Аллаһ Тәгалә аңа белем биргән, әмма байлык бирмәгән. Ул кеше үзенең ниятендә ихлас һәм ул әгәр байлыгым булса, беренче кеше кебек сарыф итәр идем дигән нияттә. Ниятләренә күрә алар икесе дә бер үк әҗер савапларга ирешерләр. Өченче төркем, Аллаһ Тәгалә аңарга байлык биргән, әмма белем бирмәгән. Ул үзенең малын белемсез сарыф итә, байлык хакында Аллаһ Тәгаләдән курыкмый, байлыгын туган нык җепләрен тотуга тотмый һәм байлыкның бер өлеше Аллаһ Тәгалә каршында бурыч икәнлеген белми. Бу кеше иң түбән дәрәҗәдә булачак. Дүртенчесе, Аллаһ Тәгалә аңарга байлык та, белем дә бирмәгән һәм ул әйтә, байлыгым булса, өченче кеше кебек тотар идем, ди. Ниятенә күрә ул гөнаһта өченче кеше кебек тигез. Монда белем күз алдында тора, тиешле белем булганда гына кешенең нияте дөрес һәм гамәле шәригатькә туры килгән булырга мөмкин. Шуңа күрә дә дини белемнең әһәмияте әйтеп бетергесез зур. Һәм инде Аллаһ риза булсын, без мәчетебездә инде укытабыз, шушы башлангыч белемнәрне бирергә тырышабыз. Бүгенге көндә 1500 лап кеше мәчетебездә укый. Әбу Умама Бәһили радиаллаһу анһудан риваять кылына, Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән: "Инна Аллаһа ла якбалу минәл гамали илля ма кана лаху халисан ва тугия бихи вәҗһүһү". Чынлыкта Аллаһ Тәгалә ихлас үзе өчен генә һәм үзенең ризалыгына гына омтылып башкарылган гамәлләрдән башка гамәлләрне кабул итми. Аллаһ Тәгалә үзе өчен ихлас гамәлләрне генә кабул итә, башкаларны кабул итми. Әгәр кеше гамәлләрен ихлас Аллаһ Тәгалә өчен башкара икән, ул анда дөнья мәнфәгатьләрен кертми. Аның дөньясы үзе үк Аллаһ ризалыгы өчен булачак. Таус рахимуллахи галәйһидән риваять кылына, бер сәхабә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән сорады: "Я Расулуллаһ, мин кайвакыт Аллаһ өчен яхшы, Аллаһ өчен дип яхшы гамәл эшләргә җыенам һәм шулай ук бу эшемне башкалардан, башкаларның да күрүен телим". Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм бернинди дә җавап бирмәде, хәтта Кахаф сүрәсенең 110 аяты иңгәнгә кадәр. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтте, әгәр берәү Раббысына яхшы хәлдә юлыгуны теләсә, ул кеше яхшы эшләрне эшләсен, изге гамәлләрне кылсын, әмма Раббысына гына тиешле булган гыйбадәткә һич кемне дә ширек, ягъни тиңдәш кылмасын. Ягъни нинди генә яхшы эш эшләсәң дә, Аллаһ ризалыгы өчен дип башкарсаң да, бу эшне башкалар да күрсә яхшы булыр иде дип башкарырга кирәк түгел. Һәм әлбәттә инде дәгъват йөзеннән, мисал өчен инде зәкят садакаларын биргәндә күрсәтеп бирергә була, бу теге башкалар да бирсен өчен дип, менә шундый кызыктыру чараларын исәпкә алмаганда. Һәм инде аятта әйтелә торган ширек гамәлләрне кеше күрсен өчен дип, ягъни риядан эшләү тора. Әгәр эшкә шәхси файда булу нияте катышса, бу Аллаһка ширек катуның бер төре, яшерен ширек була һәм аның өчен савап булмый. Ибн Габбастан радиаллаһу анһума риваять кылына, Расулулла саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: кем кешеләр ризалыгына ирешү өчен Аллаһның ачуын китерә, Аллаһ аңа ачулы булыр. Һәм Аллаһның ачуын китереп ризалыкларына ирешергә теләгән кешеләрнең үзләрен дә аңа ачулы итәр. Кем кешеләрнең ачуын китереп тә Аллаһ ризалыгына омтыла, Аллаһ аның белән риза булыр һәм Аллаһ ризалыгын өмет итеп ачуларын китергән кешеләрне дә аңардан риза итәр. Хәтта аның сүзләре һәм гамәлләре алар күз алдында яхшы булып күренерләр. Ибн Гумәрдән риваять кылына, Расулулла саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: Мән тәгалләмә Мән тәгалләмә гыйльмән ли гайриллаһи ау арада бихи гайриллаһи фәл ятабәвва мәкъгадәһу минән нар. Кем Аллаһ ризалыгы өчен дип түгел, һәм Аллаһ ризалыгыннан башка максатларга ирешү өчен гыйлем өйрәнә, ул үзенең урынын җәһәннәмдә тапсын ди. Әбу Һурайрадан Әбу Һурайра радиаллаһу анһудан риваять кылына, Расулулла саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: Җүббул хазаннан Аллаһка сыеныгыз. Сәхабәләр сорадылар: нәрсә ул җүббул хазан дип? Расулулла саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: ул җәһәннәмдәге шундый үзән, җәһәннәм үзе көнгә 100 тапкыр Аллаһка аңардан сыенуны сорый дип. Сорадылар: ә анда кем эләгә дип? Расулулла саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: башкалар күрсен дип Коръән укучылар диде. Габдулла бин Гамирдән риваять кылына, Расулулла саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: кешеләрнең иң яманнары шулардыр, кем дөньяга алданып ахирәтен югалта. Һәм инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең бер хәдисендә әйтә: диндә ихлас бул. Әгәр шулай була алсаң, хәтта аз гамәлләрең дә сиңа җитәрлек булыр. Җитәрлек булыр, ягъни җәннәткә ирешергә җитәрлек булыр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: кыямәт көнендә хисапка беренче булып шаһитне китерерләр. Аллаһ Тәгалә үзенең аңа биргән нигъмәтләрен исенә төшерер һәм ул аларга ия булганын таныр. Аннар Аллаһ Тәгалә сорар: син булар өчен шөкер йөзеннән нәрсә эшләдең дип. Ул кеше әйтер: мин шәһит булганчы синең юлыңда көрәштем дип. Аллаһ Тәгалә әйтер: син алдыйсың. Син кешеләр бу нинди батыр дип әйтсеннәр дип көрәштең. Һәм бу синең турыда әйтелде. Аннан соң Аллаһ Тәгалә карар кылыр һәм ул кешене тәмугка атарлар. Икенче булып Коръән укыган һәм башкаларны укыткан галимне китерерләр. Аллаһ Тәгалә үзенең аңа биргән нигъмәтләрен исенә төшерер һәм ул аларга ия булганын таныр. Аннары Аллаһ Тәгалә сорар: син булар өчен шөкер йөзеннән нәрсә эшләдең дип. Ул кеше әйтер: мин синең ризалыгың өчен белем алдым. Башкаларны укыттым һәм Коръән укыдым дип. Аллаһ әйтер: син алдыйсың. Син кешеләр бу нинди галим дип әйтсеннәр өчен белем алдың. Кешеләр кара бу Коръәнне ничек матур укый дип әйтсеннәр өчен Коръән укыдың. Һәм бу синең турыда әйтелде. Аннан соң Аллаһ Тәгалә карар кылыр һәм ул кешене тәмугка атарлар. Ә аннары бер байны китерерләр. Аллаһ аңа байлык һәм мөмкинлекләр биргән иде. Аллаһ Тәгалә үзенең аңа биргән нигъмәтләрен исенә төшерер. Ул аларга ия булганын раслар, таныр. Аннары Аллаһ Тәгалә сорар: син булар йөзеннән, булар өчен шөкер йөзеннән нәрсә эшләдең дип. Ул кеше әйтер: мин байлыгыңны син кушкан урыннарга тараттым. Мин фәкать синең ризалыгыңа ирешер өчен генә боларны эшләдем дип. Аллаһ әйтер: син алдыйсың. Син кешеләр бу нинди юмарт дип әйтсеннәр өчен генә байлыгыңнан садакалар бирдең, башкаларга ярдәм иттең һәм бу синең турыда әйтелде дип. Аннан соң Аллаһ Тәгалә карар кылыр һәм ул кеше тәмугка атылыр. Һәм инде бүген без инде ихласлылык турында сөйләдек инде. Чынлап та инде гамәлләрнең ихласларын гына Аллаһ Тәгалә өчен булганнарын гына кабул итә. Һәм инде шуңа күрә дә гамәлләребез ихлас булсын, Аллаһ ризалыгы өчен булсын. Һәм инде Аллаһның рәхмәте яусын шунда килүчеләргә, барыбызга да инде инде ни дидер, зур ни булмаса да үзебезнең күз алдыбызда күреп торабыз. Укуларыбызда бара күпме Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирә. Шул Аллаһ ризалыгы өчен башкарган бөтен монда килгән кешеләрнең дә ризалыгы ниеннән, гамәлләреннән дип әйтик инде. Мәчетебез тышкы якта матурлана, эчке якта матурлана, бөтенесе дә бирелгән садакалар исәбенә. Һәм инде күп кенә чит илләрдән галимнәр килә, конференция бернәрсәләр була. Бөтенесе дә Аллаһ ризалыгы өчен дип башкарабыз. Аллаһ Тәгалә кабул кылсын. Монда килгән җомгаларыбызга килүләребезне Аллаһ Тәгалә ихлас үзе өчен дип кабул кылсын. Һәм инде гаиләләребезгә, малларыбызга бәрәкәт бирсен, шәһәрләребезгә тынычлык бирсен. Һәм дә инде үзебезнең хакимнәребезгә, шәһәр, ил башлыкларына иман бирсен, саулык, сәламәтлек бирсен, гадел хөкем итүләрен, гадел идарә итүләрен насыйп кылсын. Баракаллаһу ли ва лакум фил Куръанил газыйм ва нафагана ва иякум бил аяти ва зикрил хаким. Инна хуа самигул галим, әл-гафур рахим, әл-муҗибуд дуга.